Hürmetli televizor qarawçılar, çıgarılışыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез. Һәм зәңгәр экраннар каршына үзенә булган иң матур теләкләрне тыңлау өчен Байлар сабасында яшәүче Исмәгыйлова Илсияр Таһир кызын дәшеп калабыз. Байлар сабасында гомер кичерүче Исмәгыйлова Илсияр Таһир кызының бүген 60 яшьлек олы юбилее. Кадерлебез, шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Сиңа корыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, якты кояш нурларыдай аяз иртәләр телибез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Синең максатчан, тырыш, уңган кеше булуыңа сокланабыз. Син һәр вакыт тормыштан ям табып, тырышлыгың белән матур гомер итәсең. Кайгы хәсрәткә бирешми, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле булып, балаларыңның һәм оныкларыңның игелеген күреп, озак яшәргә насыйп булсын. Бергә матур итеп гомер итәргә насыйп булсын иде безгә. Гаиләбезнең яме нуры син. Пешергән ризыкларың, камыр ашларың, телеңне йотарлык. Өебезнең чисталыгы, нур сирпеп торуда синең хезмәтең. Кадерлем Илсияр, без синең белән тормышның шушындый матур чагына килеп җиттек. Ходай Тәгалә безгә, безнең гаиләгә иминлек, бәхет, шатлык бирсен. Бар булганына сөенеп, кадеребезне белеп яшик. Хисләр ташый йөрәк түреннән, саф теләкләр булып түгелә. Сине бүген туган көнең белән тәбрик итәбез чын күңелдә. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, читләп үтсен сагыш борчулар. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын, аннан кадерлерәк нәрсә бар. Гомерең синең узын булсын, имин булсын дөнья йортыбыз. Бер кайчанда сүрелмәсен иде учакларда янган утыбыз. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтлебез сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Илдар, улларың Руслан, Радик, Динар, киленнәрең Энҗе, Аида, Алисә, оныкларың Алинә, Зәринә, Дарина, Ренар һәм Раяз диелә котлау хатында. Хөрмәтле Исмәгыйлова Илсияр Таһир кызы, чын күңелдән сезне 60 яшьлек зур юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Һәм алга табада тормыш иптәшегез белән тигезлектә балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен, рәхәтләрен күреп, мул тормышта, гүзәл тормышта яшәвегезне теләп калабыз. Ә хәзер инде үзегезгә булган иң матур җырны да кабул итеп алыгыз. Булды төрле шақы булды да инде узды. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенегесен. Күрде башлар төрлесен, кадерле бүгенегесе. Бүгенегесе кадерлем, үзеп тора бәгырдан. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдан. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне. Җитәр җитмәс ризык кабып, кияр кимәс кисәктә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Безнең яшьлегебез бит ул ничек кенә дисәк тә. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне. Ничек кенә димәсәк тә, безнең үткәннәребез узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Узганнардан шушы көнгә килеп җиткәннәребез. Бүгенегесе кадерле, үзеп тора бәгырдә. Эх матур яшисейде, валда калган гомерне. Бүгенегесе кадерле, үзеп
Üstələr tulub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsin. Üstələr tulub dursun, bəyramlar bulub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsin. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsin. Olda qalğan yollarımız bəxit şadlıqda ötsin. Hürmetli televizor qarawçılar, bugünkü Soba Dulqunları televideniyasının çıgarılışı ahırına yakınlaştı. Barığızga da isenlik, sağlık tileybiz, hem yollarınızın faydalı, көңіллі өтуін tileybiz. Sağ bulunuz.